Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Шул уңайдан югары яркәйдәге Тәлгать Рахманов исемендәге урта мәктәбенең Ләйсән Шарипова җитәкләгән 3нче Б сыйныф укучылары җир йөзендәге иң газиз әниләренә багышлап, "Йөрәк җылым сиңа, яраткан әни" исемле бәйрәм чарасын күрсәтте. Махсус яңалыклар, "Наедине со всеми", "Поле чудес", "Пусть говорят", голос тапшырулары аша йөрәк түрендәге иң назлы сүзләрен, иң матур җырларын, иң сәнгатьле шигырьләрен, иң дәртле биюләрен бүләк иттеләр. Без турыйда, сез әзерсезме? Әзер! Ихтибар, камера! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Саумысыз! Сез Тамыр студиясында кунакта. Безнең бүгенге тапшыруыбыз дөньядагы иң якын, иң ягымлы, иң сөйкемле, иң кадерле кешеләребез, әниләребезгә багышланган. Минем әни бу дөньяның иң чибәре, сылуы, нинди бәхет һәр баланың үз әни булуы. Минем әни һич бәхетсез, иң сөйкемле әни. Әйткән сүзе, кылган эше һәммәбезгә туры юл. Борчысын киемәнене елмаеп, көлеп бирсен, иң матур әни икән, бөтен дусларын күрсен. Ә минемчә, бөтен әниләр дә матур да, сөйкемле дә. Әйе, ә минем әни шул хәтле сизге экстрасенс индәлләр. Ничек? Әнкәм бүген кояш кебек каршы алды елмаеп, минем бишле алганымны әйткәннәрдер мөгаен. Юк шул, бишле алганымны белмәгән ул беркемнән, ишек ачып күрүмә үзләреннән күргән. Анда мондай эшләр эшли белмим. Әнинең кызы юк бит, мин әнигә бер генә кызы да юк, эше дә күп. Әнинең бер үзенә, әнинең кызы юк шул, мин булышам әнигә, аш пешерәм, җыештырам, кер юышам әнигә, кибеттән сөт алып кайтам, әпигә дә йөгерәм. Әнинең кызы юк та, малае бар, бер дигән. Эй, бигрәк уңган малай икән син, Даниил. Әнинең әни, иң юмарт әни ул. Әни миңа тун алды. Бик матурын, карасын, йокларга айтканда да киң яны саласын. Шундый йомшак җылы ул, үзе таман, килешле, кесәсе дә бар аның, гөймшәк теккән төсле. Бик әйбәт шул әнием, миңа матур тун алды. Шунысы начар, әниемнең үзенең туны югалды. Шулай шул, безнең әниләр иң юмар, иң сизге, иң кадерле кешеләр алар. Музыкаль яктан балаларны әзерләүгә музыка җитәкчесе Алина Нуриәхмәтова, биюләр салуда район мәдәният йорты хезмәткәре Эльвира Бинигулова күп көчен салган. Бәйрәм ахырында һәр анага балалар сыйныф җитәкчеләре белән берлектә эшләгән уникаль рецептлар китабын бүләк итеп тапшырды. Китапның авторлары сыйныф укучыларының ата-аналары. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.